Kızık da kızganışı gibi mine. Birinci hektar bitinde birinci kuat bir atış. Birinci ideallik yazılgandı mine. Kızık. Yorşallıdan irli xotinli Hayrullinlar konkursta doimi qatnaşa. Olar birinci hem ikinci urunlarda uzgan yıl 600 xotanı aşıklasalar, bu yıl 200'ni. Konkursun o'tkärünün тоже neticesi var. Hazır boytak kana binaların fasatlarında maglumat iki tilde уже көрсөтүлө. Şu өзгөрүштөр нык neticeli. İn köp xotalarını Yorşallı, Leninogorsk, Чистойда тапканнар жеңүүчүлөр быйыл шушы районнардан. Ул безнең телебезгә, туган телебезгә, бу очракта татар теленә, милләттәшләребезнең һәм җаваплы кешеләрнең, җитәкчеләрнең урыннардагы аларның мөнәсәбәте. Konkurs uzdırılgan 3 yılda 10 mindən artıq xotalı yazı aşıqlana, xalq kontrolünə jibərilgən məlumatның үтәлешін kontroldə tutalar, 9 миңі түзәтілген. Быйыл конкурска яңа номинацияларда өстәлә. Самый активный руководитель менә исполкомнар буенча, чөнки олар алнары эшлиләр бит менә бу хоталар буенча. Аннары ин әйбәт предприятие, ничек үзләренең менә национальный стиль onu үзләрен продукцияга кертәләр. Җитәкчеләр арасында Нәгерҗе, Кукмара һәм Казанның Совет районы башкарма комитетлары җиңүче белем бирү учреждениеләреннән Зәйбаулы Апас мәктәпләренең милли төсмерләр белән бизәлешен билгеләп үттеләр. Ремонт вакытында без шушы татар орнаментларын, гореф гадәтләренә чагылдырышлы рәсемнәр кертергә тырыштык. Шул чарада катнашып, без үзебезнең татар гимназиясының бинасын, тышкы кыяфәтен, ички сурәтләрен конкурс әгъзаларына җибәрдек. Оешмалар арасыннан Яршаллының халыклар дуслыгы йорты, Алексеевскийның туку фабрикасы, Залесный бистәсенең мәдәният йортын билгеләп үттеләр. Безнең милләткә хас булган орнаментлар, рәсемнәр ул бик матурлата, бизи безнең шәһәребезне, республиканы гомумән һәм минем теләгем бар, һәрбер бинада, шундый официаль биналарда яки шундый мәдәният сарайларында шундый бизәлешләр булырга тиеш дип. Татар милли бизәкләре белән күн, агач эшләнмәләр, сувенирлар ясаучыларның хезмәтләре бәяләнде. Бу эшне дәвам итәргә кирәк. Дәвам итәргә ул килдем дә күрдем, җиңли дип әйтә торган 1-2 ел эчендә генә эшли торган эш күләме түгел, бихисап зур күләм һәм дәвамлы еллар таләп итә. Комиссия республикада яшәүче халыкларның гореф-гадәтләрен, туган телләрен саклау юнәлешендә ел дәвамында эш алып бара. Бүген инде еллык эшчәнлеккә дә нәтиҗә ясарга була. Берникадәр битарафлыкны җиңеп киләбез һәм менә милләт язмышына, тел язмышына кайгыртып карый торган без күп кенә милләттәшләребезне бу эшкә тарта алдык. Әйткәнемчә, нәкъ менә теге элмә такталардагы хаталарны төзәтү бу күп еллар дәвамында берсе артыннан берсе чаралар күп, менә бу милли мөхиттәге бушлыкны милли эчтәлек белән, файдалы милли эчтәлек белән көн һәр даим тутыра барып, яшәү рәвешенә әйләндергә кирәк безнең эчке милли халәтебезне. Әле алда башкарасы эш күп ди Марат Әхмәтов. Урыннарда җитәкчеләр битараф булмаса, уртак эшнең уңай нәтиҗәсе булачак дигән ышанычын җиткерде. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.